Миңа түрлі мектептерде, яғни башқұрт орыс мектептерінде ішерге туры келді. Әлбетте, уктуусардын август конференцияларында ла катнаштым. Тәрбие темасына сыгыштар да яһаным. Әмма ул сыгыштарга игътибар итүсе булдымы, юкмы, билдәһедине. Чөнки мәктәптәрдә тәрбие эше икенче планда калуын дәвам итте. Отчеттар, мәктәптең баһаһы, фақат балаларның укудагы өлгеше, югары уку йортына инү ханына карап кына билдәләнде һәм әле лә шулай. Әлбәттә, һәр укучының төп бурысы белем алу. Әмма тормышта ошо белемде файдалана алу, максатлы яшәү, югалып калмау, профессия хайлау һәм гаилә кору өчен иш хайлауда яңлышмау. Бихисап ушундай тормыш сабактары мәктәптә бирелмәй. Киләсәк буынның янмышын хәл итүдә мөһимдәрнең дә мөһиме ошо мәсьәләләр мине һәр сак бурсыны уйга һалды. Ошо уйланудар алып килде тормыш сабактарына. Ни өчен тәрбие мәсьәләһен хәл итү тотуш уку предметы программаһы һәм дәреслектәр язуга килтерде дигән һорау тууы ихтимал. Һәр халыктың үз тәрбие кануннары булган һәм ул әле лә һакланып килә. Был тәрбие канундарының нигезе кеше иң элек үз баһаһын белергә, үзен тиңдәр араһында тиң итеп тоерга тиеш, кем күңел менән яшәү бер вакытталы яхшы һөдемтә бирмәй, һәм кеше җәмгыятьтә үз урынын тапмай. Гомере, канлы һалынган һәләте, буындан буынга күсәгелгән рухи кыйммәтләре юкка чыга. Тәрбиялә төп нигезе тәшкил иткән шарт үз баһаңды белү. Үз баһаңды белү өчен халкың баһаһын белергә кирәк. Кем һин? Ниндәй халык вәкилеһең? Халкың тарихы, мәдәнияте, теле, кыскаһы халкыңны буаттар буе тупланган һәм әлегечә һакланган рухи кыйммәтләре турында хәбәрдар булганда гына һин күкрәк хугып горурлана һәм максатлы яшәй алаһың. Был тормышта үзеңне югалтмау өчен төп шартларның бере максатлы яшәү. Вак максаттар мән түгел. Халык һәм ил киләсәге югарылыгыннан чыгып куелган максат кешенең дөньяга айнык карашта булырга итәргез. Шуның өчен башкорт мәдәнияте тормыш сабактары итеп аталган һәм 20 елдан ашу укучыларның гына түгел, укытучыларның да, ата-әсәләрнең дә яраткан предметы булып укытыла килде. Һуңгы берничә ел гына системалы рәвештә укыту акканкырай. Мәктәп директорлары карамагына калдырылды һәм байтак кына мәктәпләрдә баланың киләсәген хәл итүче, балага тормыш сабактары бирүче предмет фақат бер яклы гына максатка имтихандарды уңышлы тамамлатуга кайтып калды. Артабан укучыны югары уку йортына инү-инмәвенә карап мәктәп эше баһалана. Әмма югары белем турысындагы дипломнарын тоткан яшь белгечләрдән кайда эш бар? Шунда йөрүдәрен, хатта алган белемдәренең, түккән көчләренең бөтенләй ихтияҗы булмаган юнәлештә эшләүләренә игътибар итүселәр юк. Хатта ата-әсәләр дә буга күз йомып карый.